Кузбастагы милләттәшләребез Рөстәм татар халкының күбәләгем җыры белән каршы алды. Күңел халәте дә шушы җырдагыча бәйрәмдәге күрешү шатлыгы, горурлык та сагыну хисләрдә чагылыш таба. Татарстаннан 2000 чакрым ераклыкта яшәсәләр дә туган телне, горыф-гадәтләрен дә саклыйлар. Бу бәйрәм шуның бер ачык мисалы. Сабан туе ул хәзер күп милләтле бәйрәм. Татарстан президенты Рөстәм белән Кемерово өлкәсе губернаторы Сергей Сивилев монда яшәүче татарларның мәдәнияты, йолалары, көн күреше тасвирланган күргәзмәләр белән танышты. Бүгенге көндә Кемерово өлкәсендә 40 меңнән артык милләттәшебез гомер кичерә. Капчык киеп йөгерү, күзне бәйләп шүлмәк ату кебек уеннарда һәркем үз көчен сынап карыйлар. Ярышларны дәрәҗәле кунаклар да диккать белән карады. Халыкара шахтерлар Сабан туе бердә икенче тапкыр үткәрелә. Безнең милләттәшләребез бу якларга узган гасыр башында ук килеп төпләнгән. Алар таулардагы сәнәгать оешмаларында хезмәт куя, эшлиләр дә, бәйрәм дә итә беләләр. Киләсе елга Кузбасста федераль Сабан туе булачак. Бүген без монда Кузбасс җирлегендә мотор үзебезнең иң яраткан Сабан туй бәйрәмен үткәрәбез. Бик зур рәхмәт Кузбассның хуҗаларына, Сергей Евгений улы. Мы сегодня отдаем дань шахтерам не только нашей страны. Международный Сабан туй посвящен такому тяжелому, но нужному труду, как труд шахтера. Почему нам нравится этот праздник? Потому что этот праздник людей труда. Бу хезмәт кешеләренең, төрле милләт вәкилләренең бәйрәме, ул безнең күңелләргә хуш килә. Шуңа күрә халыкара шахтерлар Сабан туен зурлап оештырабыз. Бу хезмәт кешесенә хөрмәт билгесе. Проводим международный шахтерский Сабан туй в честь людей труда. С праздником всех! Сахалин өлкәсе татарларның төбәк милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Вәлитова Зәкия Зияддин кызы. Сәхнә түрендә иң алдынгыларны хөрмәтлиләр. Алар милләт дип янып киеп йөргән кешеләр. Рөстәм кулыннан дәүләт бүләкләре алдылар. Татарстан белән Кемеровны эшлекле багланышлар да берләштерә. Ике төбәк арасында товар әйләнеше 2 миллиард сумга җиткән. Татарстан Кузбассны йөк автомобильләре, автобуслар, ягулык, көнкүреш химиясе, медицина кирәк-яраклары һәм башка товарлар белән тәэмин итә. Кузбастан безгә күмер, коммуналь тармак өчен техника кайтарыла. Элемтәләр тагын да ныгыячак. Рөстәм белән Сергей Сивилев 2024 елга кадәр хезмәттәшлек турында яңа килешүгә кул куйды. Кемерово өлкәсеннән Илдар Сафиуллин, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы.